ФБР! ФБР. Чыгыгыз. Юны бүлмәсеннән чыгыгыз. Кулларны баш артына. Анда яңа IBM электр. Кулларны баш артына. Шрифт 5 секунд эчендә алыштырды. Авызыңны яп. Бер генә деталь. Кулларыңны баш артына куй. Аның монда галлоны белән буяулар. Кулларыңны баш артына. Кулларыңны. Һәм Панам компаниясының хезмәт хакы җибәрә торган бәләкәй конверт. Куй аны. Урынына куй. Җитте. Сез соңга калдыгыз. Аңлашылдымы? Минем исемем Аллен, Барри Аллен, Американың яшен хезмәткәре. Ул тәрәзәдән сикереп качмакчы булды, ләкин аста аны минем кулдашым инде көтеп тора иде. Ни сөйләгәнеңне аңламыйм. Сез нәрсә аның белән ФБР гына шөгыльләнә дип уйлыйсызмы әллә? Сез ялгышасыз. Ул ялган дәүләт кәгазьләре ясау белән шөгыльләнә. Без инде аның артыннан берничә ай күзәтәбез. Эй, бәлки корал минем чырай каршында тотып торуыгызны туктатырсыз инде? Бу мине нервландыра. Таныклыгыгызны күрсәтегез. Әйе, әлбәттә. Менә минем калтам. Пистолетны да аласызмы? Аны да бир алам кирәксә. Эй, үтенечемне үтәгез әле, тәрәзәгә карагыз. Менә, карагыз. Менә минем кулдашым аны машина янына алып бара. Ул картның мине күргәч йөрәге тукты язды. Тәрәзәне аска торучы машинаның капотына сикерде. Эй, Мерв! Полицияга тагы бер шалтырат әле, монда читләрнең буталып йөрүләре кирәкми. Аның белән серле хезмәтләре шөгыльләнә дип уйламадым. Әйе, булгалый. Так, исемегез ничек сезнең? Хенрити. Карл Хенрити. Таныклыгыгызны күрә аламмы? Менә. Хәзерге вакытта сак булу артык түгел. Не дiyeyim, Карл, уңыш сезнең яклы булмаган. 5 минут иртәрәк килсәгез, аны үз исемегезгә язып куя алайыгыз. Алар 10 секундка яртырак китсәләр, мин сезне атар идем. Миңа сезнең белән төшәргә ярыймы? Минем ул картны үз күзем белән күрәсем килә. Әлбәттә, ләкин сез монда утырып тора алмассызмы? Мин бу дәлилләрне аска ташыганчы. Алайса тагын хезмәтче килеп җыештыра башлар. Полициялар инде юлда. Туктагыз. Сезнең калтагыз. Сездә калып торсын. Мин сезгә ышанам. Шайтан алгыры. Газиз Фаттахов тәрҗемәсе. Текстны Газиз Фаттахов һәм Ир Хайруллин укыдылар. Безнең тәҗрибә проекты 2015 ел.